Яңа су кіріп, yüzіп, ярты сағат қызу yüzіп, көлде шығып келем, қарасам, нәрсе балық шыны Ирактан көрелер дейді, орыс халқында. Шына көре мен көзім түшті, бірсі телевизион аппаратурына жиһаз дилер, нәрсе енді шыны көтерген, екіншісі микрофон тұтқан ханым кетіп баралар камы бойына біреулерден интервью алырғадыр. Аны қазір енді бек телевизорны бек халық қарамай, интернетте хаммасы. Біріншіден, екіншіден бек неге қарамай? Неге қарамай? Чүнки алар теге шартлары бар. Үз фикірлерінде бек не шундай ирекле түгел алар үз фикірлерінде нәрсе ойлайлар. Әлі қазір әлі ирек бар біраз. Шунда да жетмей. Уақытында мен хатта редакция эшләгәндә газетте жауаплы сарқатип бигрәк бір қояншық кіші болды. Қаныбызны ішті һәммәсен. Анда хатта ул безнең бір бүлмәдә эшләгән, бүлектә эшләгән ханым бүлек мөдире. Шунында башын ашыйдыр, соңыдан ул баш мөхәррир булгас, аны башын ашый башлады. Шулай булды ул. Ахырында кетіп қалды. Кішінің язғанына бәйләніп, енді айырым сөйлесем була соңыдан. Әйе, шунда. Шунда хатта Швейцарияда біздің екі бір туғаннар, мында Стариков деген бір туғаннар йөгерү оештырганнар, шунда жиңгәннәр. Швейцариядан газет алып кайткан, алар телендә, француз телендә. Бу КамАЗның ничек ішкі үлемтәләр, тышкы үлемтәләр буенча эшләгән тәрҗемәчеләр, шуны берсе миңа тәрҗемә итеп биргән. Шуннан фикерләрендә хатта газетте чыгармады, кыска гына чыгарып, шул ачу килеп. Аның бір юан гына кызы бар иде. Ул шуңа бәйләнеп миңа өйлән дип, әйе, ауызы менә кирәк мәйтәм, ул безнең дин кешесе түгел бит ул. Балаларымны шокындырып инде бүтән телдә сөйләштереп, не кирәк ул миңа. Шунда теге Африкадан килгән бір егет, мен ди җиңгәнем электи, менә монда ди, ул ди суык җирдән килде ди. Анда шулай язганнар. Стариков приехал из холодов дип урысча тәрҗемә иткән. Ул ди анарга ди барыбер ди, мин диме өшөдем ди, менә шунда салкын, монда сездә Европада ди. Шуңа күрә мин җиңелмәдем дип, шулай инде җавап биреп аңлаттырып торган икән шу. Шунда хатта мен ага җавап бирдем, менә сәбәп эзлиләр, кеше җиңелмәсә шулай. Вакытында да теге генерал Мороз дип кымашалады, Мәскәүне алырга дип, шулай дип. Юк, хатта хаммасын алып ташлады ул. Шулай нидер, кыланып. Менә шул теге телевизиончиклар мәсәлән су буенда китеп баралар. Инде алар хөкүмәт біраз акча түли, шуңа күрә инде эшләп йөриләр. Мин аны үзем теге җиңел генә камера йөрткәч шатланам. Чөнки 18 елнымы булды бит футбол, дөнья футбол чемпионаты. Казанда, Мәскәүдәме, Екатеринбургта, хатта шунда мин күзгә төште, нидән килгәннәр? Мексикадан телевидениега төшерергә. Теге бездә нәрсә Алла диләр. Шун кебек Алла авыр шундый ниләре. Авыр шундый камералары. Әле камерадан башка теге стойка диләрме, шул теге шул нәрсәгә куялар. Шунсы да авыр. Тимирдән ничә күпманда бір центнер, ярты центнер бардыр, анардан күбрәк шуны авыр. Шуны күтәреп шау бирделәр.
Хөкүмәт түләгәч инде хатта Мексикада килгән. Шунда әле бер апамның малайы кунакка килде дә, сөйләшеп киттек тә. Мен әйтәм, ул Мексикада килгән кешеләрнең шунда Екатеринбургда кешеләр эшләпәләрен сатып алалар. Киң шундай зур, менә 1 метрдай диярсең була, диярсә була инде. Шундай. Мен аны уйладым, әйтәм, нишләтәм мин аны? Урамда кисәң кеше көлеп йөри. Өйдә әле куйсаң тузан җыяда тора. Юк, ди, менә шул ди. Экзотика стенага илеп куерсың. Мен инде карап куйдым, миндә хатта Төркиядән 97 елган шахматлар мәрмәрдән ясаган. Анда җиздән ясалган комганнар, нәрсә, кофейниклар, матур. Әллә нинди матур нәрсәләр. Карыйсы да килми аларга. Шун кебек мен әйтәм, тузан җыеп. Шуны урамда сөйләшеп, ахырында $30 сатып алдылар. Ул әле аңламады, соңында мен әйтәм, $30 бит 3000. Кыйбат әле дип. Шулай дип. Менә шул телевидение хакында сөйләсен килгән. Элек алар көчле булды. Интернет дөньяга килгәнче. Шунда да алар газетләрдә 90 еллар башларында тиражлары бик зур газетләрнең. Ул газеттә хатта аларны танкыйтьләп йөриләр. Дөрес телевидение күрсәтми, дөрес эшләми дип, нинди дөрес темаларны алып бармый дип, алар ачуланып, хатта берне әйтелмиләр. Газетләрнең тиражы бик күп булды. Бигрәк искиткеч. Әллә ул 80 еллар ахырыды, бәлки, 80 елларның ахыры. Анда ирек шулай булды. Хатта безнең газеттә 75 000 тиражы булган. Ул сыйфаты түбән, урысча әйтәләр, слепой шрифт. Аны укып булмыйдыр. Әле минем менә алтын каләм биргән шул язган нәрсәләрем алтын каләм соңына бирделәр. Шуларны мин хәзер чыгарыйм бер кайда. Алар укып булмый, шундый сыйфаты түбән булды. КамАЗ бай бит алар. Алар сыйфаты югары булды. Соңыдан инде тагы нәрсә алар төрле төстә чыгара башлады. Шунда мин бер вакытта аларны мазаклап, шаяртып, мен әйтәм, беләсезме? Сирен мен әйтәм, сездә менә инде аларда 14 000 ни барысы булды тиражга, бездә 75 000. КамАЗда 100 000 кеше эшләде, әмма тиражлары зур булмады. Мин шуңа сорадым, шунда эшләгән журналистлардан. Мен әйтәм, беләсезме нинди сире? Телисезме тиражы үссен дип? Диләр, әйтегез ди. Мен әйтәм, сездә шундый түбән сыйфатлы полиграфияда бастырыгыз. Шунда тиражыгыз зур булачак дип. Чөнки КамАЗ бит беләсезме, ул әйткән, шикләнгән темалары. Мин ул газеттан киткәндә 2000 елны мәсәлән, шул депутат вакытым биткәч, мине башымны ашый башлады җитәкче. Мин китергә уйладым. Шуңа күрә ул ни мине бер кеше әйтте, КамАЗда һәр заводта газет чыга диде. Һәр заводта. Әллә 8, әллә 9, әллә 12 завод янда. Шул инде ни бер егет шул безнең газетта эшләп, инде тәҗрибәсе дә алай булмады аның. Артык шунда ул әйтте, мин 1000 аладырым хезмәт хакын. Аны 7 әллә 8 меңгә чакырганнар икән шунда. 7-8 мең төлибез дип. Ул тик гади генә хәбәрче булып эшләде, гади генә корреспондент булып эшләде. Ул миңа әйтте, синең тәҗрибәң бар бит. Әйдә ди, мөхәррир инде, баш мөхәррирме шунда заводның, ниндидер заводның шунда баш мөхәррире булып эшләрсең, анда 15 мең хатта түлиләр. Мин инде монда беләсезме? Вольный художник дип атыйлар бит, хатта вольный художник. Без кайсы вакытта төнне утырып язабыз.
ял көнне барып эшлибез. Мин дә бер вакытта әллә 25 отгул җыелган, аны юк иттеләр. Вакытында кулланырга кирәк икән дип миңа җитәкче әйтте. Әрәм булды. Әйе. Без инде шәһәрдә я докторлар белән танышасың, я төрле отрасль дип әйтәләр, төрле якта җитәкчеләр белән һәм хатта прокуратурадагы җитәкчеләр белән, полициядә әйттем инде дә, төрле кибетләрме, төрле нәрсәләр, мәктәпләр, мөдирләр, директорлары, кемнәр белән хатта таныш. Аш заводта син нәрсә анда? Шул теге тимер тымыр, менә Иван Васильевич норму выполняет дип язасың да, шул нәрсә инде, хатта башка нәрсә инде. Инде тагы әйтәс килә. Ул заводта кызыкта түгел. Анда инде вакытында килдиләр, минутка минут имеш. Теге әйтерсең Сталин чыры, әти мәрхүм әйтәдер, Сталин чырында 2 тапкыр ди, 5 минутка соң калсаң утырталар ди. Шун кебек менә ул шундый бераз катырак булды анда заводта. Монда без элекке җитәкче булган шанда да мин барган бер вакытта эшкә урнашырга дип. Миңа теге кабул итер бүлмәсендә утыра Сархатибы, әле иртә килдең дип әйтә. Әле вакыт 10-нчы. Эш анда 8-дә башлана. Мин инде мазаклап әйткәндер, бәлки ул баш мөхәррир килгән дә инде, киткән эше бу горком партия шунда имеш дип. Ул дөрестә иртә икән, 10-нчы яртыдамы, әллә 9 тулгач 10-нчыда килә икән шул баш мөхәррир шул. Хатта. Шундый булды. Үзебездә теге бер бүлмәдә, горком партия дип әйтәләр инде. Шуннан килделәр, хатта ичмасам 9-нчы яртыга гына килегез, 9-да йөрисез эшкә дип, шулай таләп иткәннәр. Үтенеп тә сорады, таләп итмәделәр, үтенеп сорадылар. Бездәге эшләгән журналистлар әйтә, юк, 9-га киләбез, все, 9-га киләбез. Бездә шулай ненарвирован дип атыйлар бит. Шулай диде. Шулай калды. Шунасын безнең бергә эшләгән бүлмәдә шул бүлек мөдире, баш мөхәррир булгач, ул 9-га килә башлады. Мин ничек 10-нчы яртыда киләдерим, шулай киләдерим. Хатта бер вакытта килеп киреп киләм мин бүлмәгә. Ул инде шунда сөйләшеп тора, безнең бүлек мөдире белән баш мөхәррир килгән дә бүлмәгә сөйләшеп тора, икәү хатын-кыз. Теге миңа карады да, сорый, син яңа гына килдеңме әллә эшкә ди. Мин инде чын әйттем, әйе дидем. Ухама миңа карый, бәлки син килгәнсеңдер әле, бер эш белән чыккансыңдыр әле. Мин аңладым инде аны, әйе дидем, мин бер эшләр белән чыктым дип шулай дидем. Икенче тапкыр мин тагы килдем эшкә, 10-нчы яртыда. Ишекнең ярыгыннан карасам, тагы баш мөхәррир безнең бүлек мөдире янына кергәндә сөйләшеп торалар, ике хатын-кыз. Мин инде уңайсызланып, киемемне әйтәм, үс киемем биттегендә дә бит. Алда мин үс кием белән кирдем. Монда да үс кием белән кирсәм, мин әйтәм, инде уңайсызланып, күрше бүлмәдә элеп куйдым да шкафка кирдем. Әйтерсең, мин инде әллә кайчан редакция. Шунда бер мишәр малае Мәскәүгә китте инде ул. Шул малай имеш соңдан әләкләп мине, менә ул, менә шулай редакторга, баш мөхәрриргә әйтә. Ул ди, сине алдап ди, ул ди, соң килә, киемен шуна әлә ди. Мен әйтәм, бу инде нәрсә дип әйтәләр бездә, татулыкмы, дуслыкмы, ул бәлки кешеләрне яратмый булгандыр. Шуннан соң нәрсә белән истә калды, ул менә шушы урамда, менә монда проспект бар, шунда бер үзе торды, бер бүлмәле фатирда. Инде ноябрь-декабрь ударный двухмесячник атылар, шунда йортларны тизеп тизрәк тапшырырга кирәк. Шуңа күрә ул газет атнасында 5 тапкыр чыгадыр. Һәр сонда беренче биткә язырга кирәк. Ул репортаж кулына килмәде, минем кулымнан киләдер. Әмма минем тема булмады ул. Ул эшкәләп йөридер, кайсы вакытта, чөнки эшчә кешенең ничек
хисланып, құдырат кірә шулайда. Шул бір вақытта, менә шушы яқта ішкі ішләр идарәсенең қаршысында урамны үткәч, анда сырахана бар иде. Мин сыраға исем китмидер, университетта оқығанда тулай тұрақта малайлар Жоға күннеме, шимба күнне кеш белән 3 литрлы сыра алып кайталар ие. Миңа бәйләнәләр ие. Мин күп булса 150 ме, шул стакан 150 ме, шуны хәтле. Аннардан азрактыр инде ичеп куям, алар көләләр, ичә белмисең дип. Хатта шунасалар кыланып, исереп әлләнсә икенче көн аракы эчәләр, шулай бузылып киттеләр кайсылары. Шул ушында әйдәди кіріп шағиқти сыраханаға кірдік. Ол тұтты да әлі 3 ярты литрлы бакал алды шында сыра. Енді меңа да әйті алды. Енді нешік яры шиләшәс келә бит. Алдым ярты литрны. Ол үшәуін шулық ішіп қойды. Ә мин әлі азғына іштім шуны. Бу миннән көлә, ішә белмисең син, ішә белмисең. Әлі миндә бір урысмы, атасы Черкес, анасы Маржа, Ростов ягына килгән, редакция бергә эшләдек. Ул тиге ішмәсәң, ішә белмисең дип. Мин әйтәм, ішә белмисең, ул артыкны ішкәнне ішә белмисең дип әйтә. Ә син мин әйтәм, хата әйтәсең. Инде соңыдан ул ширләп китте, шикар шире белән. Ә мин әйтәм, кайттык Казаннан журналистлар конференциясыннан. Шунда мен әйтәм, ішә белмисең әле дип мазакладым. Анарга инде артык ішергә ярамый икән. Шулай, әлек бик күп ішәдер. Әз ашасаң күп ашарсың диде безне бик, күп ашасаң гафу итегез, бу ашарсың диде. Шул менә шул эше бакалны эчеп куйды да миннән көлә. Барды тагы 1-2 бакал алып килде, тагы менә шул күрдегезме ул 1,5 литр, тагы 1 литр, 2,5 литр эченә агызды да күзләре кызарып китте, күңел ачылып китте. Кызык икән, шул сыра хакында сөйләп киттем бит. Минем ана инде Езни вафат булды, аның сіңлісінің инде Езнинең күйәве инде. Шул хатта ул вакытта без Татарстанга килде, Шаллага кунакка, минем апам да утыра. Ул вакытта яшьләр өчен сыра чыгаралар, молодежный дип, анда да градус бар иде, халык канагать булмаган күрә, шуңа күрә аны хатта барон дигән, Галиев дигән бик көчле градуслы чыгаралар ие. Бик көчле градус чыгаралар ие. Шул Езни мәрхүмнең кудасымы? Кияуе. Минем апам анарга шул сыраны бергәч, Галиев көчле эчте дә, яхшы пиво ди, сыра димәде инде, пиво ди, башка бәрде ди. Мин аны уйлап торам, ул Алманиядә тәмен матур итеп тәмле итеп ясыйлар, кешеләр эчсен дип, исермәсен, хатта градуссыз булса да, я градусы аз гына булса, мәсәлән, кеше эчеп бер рахатланып китә дип. Алар монда бит солод дигән күп тотмыйлар, алар һәммә ясалма, шуңа күрә алар алкогольны тутыра бирәләр инде, шуңа күрә кеше исерсен дип. Шул теге эчкәндә инде бер шишанымы яхшы пиво ди, башка бәрде ди. Мин шунда апамның теге малайына үскәч инде әйтәм. Ул мен әйтәм, шунда артында торып берәү башына берсә, агач калатушка белән шунда әйтер, менә яхшы пиво башка бәрде дип. Шулай мазаклап. Менә шуның белән бәлки тамамларга да буладыр. Белмим, халык тыңлыймы, юкмы, турыдан-туры эфир булса, мин аны карап торыйм. Халык качтымы, әллә тыңлап утырамы дип. Менә шушында булды ул сырахана. Хәзер инде юк инде хәзер юк хәзер. Ихтибарыгыз өчен рәхмәт, мин бик күп сөйләгәнмен икән. Исән сау булыгыз.